Ey сулар, сағынам да инде сезнең кебек яшьнәр чагымны. Һәрбер йөрәк сиңа ялкын сирпи, һәрбер караш була ягымлы. Таныш миңа сезнең ашкынулар килгән мәлдә сөю сәгате. Яшерен сөю эчтән янып көю, тыштан көлү кызлар гадәте. Таныш тәүгә хасап, үкенүләр йөрәгемне утка салырлык. Син кыз бала булып тудың икән, үзең белән тусын сабырлык. Уялудан йөзегезгә төшкән алсы нурлар якын йөрәккә, кызлар сез бит гөлләр тукымыннан, гөлләр мохтаҗмыни бизәккә. Сөюгез гел үрләргә әйди, һәм үлемсез итә яуларда чәчкәләргә беләм, тузан кунмый, тик инҗилә тама таңнарда.